Ні разу зашить майялман. Буда, иркан. Чаваш челги бурчухне тінже пітмейді. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшыуын қарайсыз. Сізнің білән мин Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу Татарстандағы мәдәниет үзәкләре, мәдәниет йортларының эшчәнлекләре, оларның татар сәнгатын телебезне үстерүгә, яшь буынны тәрбияләүгә керткән өлешләре хакында. Мәдәниет – халыкның жаны, зәуығы, күңел кізгісі. Ул тормышка ям һәм мәгънә исти, матурлыкка хезмәт итә, күңелне сауыктыра. Гырыф-гадәтләребезне, милли традицияләребезне киләчәк буынга тапшыруда да мәдәниятнең өлеше әйтеп бетергесез зур. Юкка гына мәдәниятсез халыкның үткәне дә, бүгенгесе дә, киләчәге дә юк дип әйтмәгәннәрдер. Россиядә, шул исәптән Татарстанда да мәдәният йортлары узган гасырның 20-нче елларында барлыкка килә. Аларны 19-нчы гасыр азагындагы халык йортларының дәвамчылары дисәң дә ялгыш булмас. Максатлары да бер үк була. Ирче халыкка ял оештыру. Ә совет заманында исә мәдәният йортлары аша совет кешесе тәрбияләүгә дә зур басым ясала. Алга таба мәдәният йортларының максатлары киңәя. Бүгенге көндә Казан Россиянең иң ире мәдәни үзәкләренең берсе булып тора. Биредә мәдәниятнең күп өлкәләрендә заманча авангард юнәлешләр үстерелә. Татарстан башкаласын традицион рәвештә мультикультуралы шәһәр дип атыйлар. Чөнки Казанда дус тату яшәүче төрле милләтләр мәдәни яктан бер-берләрен байыта. Билгеле булганча, 2019 ел Татарстанда мәдәният елы дип игълан ителгән иде. Ел дәвамында республика күләмендә мәдәнияткә бәйле шактый эшләр эшләнде. Казаныбызда күп кенә мәдәният сарайлары төзекләндерелде. Заман таләпләренә туры килердәй яңа мәдәният биналары ачылды. Шуларның берсе Казан шәһәр филармониясының төп концерт мәйданчыгы һәм берничә иҗат коллективларының даими урнашу урыны булып торган Чулпан мәдәният үзәге. Әлеге бинага 1990 елда нигез салына. Башта анда Чулпан кинотеатры эшли, соңрак Чулпан мәдәният үзәгенә үрелә һәм Казан бию ансамбленә репетиция заллары буларак тапшырыла. 2018 елда үзәкне тулысынча реконструкцияләргә дигән карар кабул ителә. Бүгенге көндә Чулпан мәдәният үзәгендә ниләр эшлиләр? Аларның план һәм максатлары нинди? Бу хакта тулырак киләсе сюжетта. Чулпан мәдәният үзәге якын тирәдә яшәүче халык өчен хезмәт күрсәтүче иҗат берләшмәсе генә түгел, беренче чиратта зауыклы концертлар куелышы үзәк буларак та тәкъдим ителә. Биредә берничә профессиональ дәүләт ансамбльләре эшли. Бүгенге көндә инде бу безнең Казан бию ансамбленең базасы гына түгел, ә бөтен Казан шәһәр филармониясының концерт залы. Әлбәттә, без ансамбль белән монда өебезгә итеп кире кайтып кирдек. Безнең өчен бик матур, чиста репетицион залларыбыз ремонтланды. Безнең нәни балаларыбыз, бию балаларыбыз өчен кичкенә заллар ремонтланды. Ә иң мөһиме, безнең артистларыбыз концертларыбызны куяр өчен зур мөмкинчелегебез. 450 урынлык залыбыз, үзебезнең сәхнәбез, үзебезнең экраннарыбыз, утларыбыз һәм бөтен техник яктан булдырган залыбыз бар бүгенге көндә. Мәдәният үзәгенә аяк басуга аның искиткеч зауыклы дизайнына, бинаның төзелешенә игътибар итәсең. Чулпан тулысынча татар халык орнаментлары белән бизәлгән. Күрәсез бит нинди матур бина, шундый милли төсләрдә, милли гадәтләр белән, милли узорлар белән эшләнгән. Әлбәттә инде менә безнең башкалабыз бу ремонт дәврендә һәрвакыт сөйләшеп килдек безнең җитәкчелек
биләрләребез белән. Алар миңа һәрвакыт Чулпан, син милли якны саклап калырга тиеш. Шул әйбергә басым ясый гына күр, онытма зинһар. У яктан бик таләпчән бул дип һәрвакыт әйтеп килделәр. Мин инде үзем татар сәнгатендә, татар дөньясында үскән кеше буларак, бу минем өчен бик мөһим әйбер. Үзебезнең Казан шәһәр филармониясе, милли биюләребез, милли җырларыбыз яңгырасын өчен без һәрвакыт менә шундый матур обстановка тәкъдим итәчәкбез. Мәдәният үзәге 2020 елның декабрендә капиталь ремонттан соң кабат ишекләрен ача. Моңарчы биредә кинотеатр, китапханә кебек оешмалар эшләгән. Бүген исә үзәктә Казан бию ансамбле шөгыльләнә. Балалар да бию дәресләренә йөри. Баштан монда бу безнең Чулпаныбызның яртысын гына ремонтларга караш чыгарган иделәр, чөнки инде бөтен коммуникациялар хәлсезгә килгән иде. Хәтта Казан ансамбленең өстенә яңгыр да яуып керә иде. Шул вакытта безгә менә репетицион залларыбызны ремонтларга булдылар. Әкрен генә ул проектлар эшләнә барды, анарга акча бирелә башлады. Анарга шул дәврдә безнең пристрой барлыкка килде, чөнки бу элеккеге кинотеатр булгач, монда сәхнә артлары, гример бүлмәләре, административ бүлмәләр бөтенләй юк иде. Шул нигездә яңа пристрой, 2000 квадратлык пристрой ясарга булдылар. Шул процесс бара-бара ул вакытны менә Казанда төрле мәдәният сарайларын ремонтлау булдыру карары чыгарды. Шул карарга алар ярдәме белән без дә килеп кердек. Һәм шул нәтиҗә белән безгә бөтен зур Чулпаныбызга ремонт ясарга булдылар. Менә без бик шатмы бүген шундый матур Чулпаныбыз килеп чыккан икән. Без килгәндә Мәдәният үзәгенең бар коллективы алда көтеләчәк чарага Алина Шәрипҗанова концертына әзерләнә. Репетицияләр, ут кую процессы бара иде. Бүгенге көндә безнең филармониябызда без 1 елдан артык инде яңа коллективлар булдырып киләбез. Чөнки мондый мөмкинчелекләр һәрберсенә бирелми. Президентыбыз киткәндә Чулпан монда тормыш кайнап тора тиеш дип әйтеп китте. Шул президентыбызның ысулына таянып, бүгенге көндә без яңа коллектив, балалар коллективы булдырдык. Бездә хәзер Чулпан вокаль-инструменталь милли ансамблебыз бар. Бездә бүгенге көндә яшьләр зур ансамбле оешып килә. Бөтен артистларыбыз монда рәхәтләнеп, җырчыларыбыз монда зур шәхсән концертларын куеп баралар. Без яңа балалар өчен 5 проект бүгенге көндә булдырып киләбез. Һәм башкалар проектларыбыз бик күп, теләкләребез тагын да зурдан. Шөгыльләнүче балалар аеруча да бәхетле. Алар күңелләренә ошаган һөнәрне кечкенәдән үзләштерә. Иҗат дөньясында кайный ала. Республикада мәдәният объектларын модернизацияләү өлкәсендә чыннан да зур программа тормышка ашырылып килә. Бүгенге көндә Казанда Чулпан мәдәни үзәгеннән тыш Ленин, Мәскәү, Сәйдәш мәдәният сарайлары, Дәрвишләр бистәсе, Юдина мәдәният үзәкләре төзекләндерелде һәм эшчәнлекләре киңәйтелде. Шуларның кайберләренә якыннанрак тукталып үтик. Ленин исемендәге мәдәни ял итү комплексына 1960 елда нигез салына. Бүгенге көндә исә ул шәһәр халкының төрле мәнфәгатьләрен һәм ихтыяҗларын канәгатьләндерә алырдай заманча функцияле искиткеч бина. Комплекста спорт һәм сәнгатьнең төрле юнәлешләре буенча эшчәнлек алып барыла. Мәдәният сарае үзенең иҗат коллективлары белән бик горурлана. Үзәктә эшләп килүче Раздолье рус хоры, Полет ветераннар хоры, Татар җыры ансамбле, Стайлос балалар вокал студиясе, Акцент заман хореографиясе, Форсаж халык биюләр ансамбле, Халык инструменталь оркестры, Сүнмәздәрт гармончылар ансамбле хакында аерып әйтергә кирәктер. Әлеге коллективлар Татарстан һәм Россия күләмендә дә сынатмыйлар. Урицкий паркында урнашкан Мәскәү мәдәният үзәге бинасы 1934 елда моторлар төзү заводы гаражы буларак төзелә. 1938 елдан да Урицкий исемендәге клуб эшли башлый. Соңрак аңа Мәскәү мәдәният үзәге исеме бирелә. 2016 елда бина заман таләпләренә китереп реконструкцияләнә.
Үзәктә робототехника, программалаштыру, иң кечкенәләр өчен инглиз теле студияләре, иза студия, иртә үсеш мәктәбе, киномәктәп, спорт юнәлешләре буенча һәм башка түгәрәкләр эшли. Жизнелюб шәһәр проект кысаларында өлкәннәр өчен бушлай дәресләр уза. Өстәл теннисы, бию, рәсем сәнгате, менталь арифметика һәм башкалар. Сәйдәш мәдәният йорты бинасы 1971 елда төзелгән. 2019 елда яңартылы ачылган бинаның беренче катында кафе, архитекторлар өчен иҗади лаборатория, китапханә урнашкан. Икенче катта камера музыкасы залы һәм музыкаль салон, рәсем сәнгате һәм декоратив сәнгать кабинетлары, күп функцияле зал, күргәзмә, бию залы урнашкан. Сәйдәш мәдәният үзәгендә 100-нан артык хезмәткәр эшли. Шул исәптән иҗади хезмәткәрләр һәм идарәчеләр. Бүген бердә 36 клуб формалары эшчәнлек алып бара. Аларның 10-сы 14 яшькә кадәр балалар өчен. Үзәктә театр, хореография, җыр музыка, рәсем сәнгате, декоратив сәнгать, үзешчән иҗат, олы яшьтәгеләр өчен клублар бар. Әйдәгез әле үзәкнең эшчәнлеге белән якыннанрак танышыйк. Сәйдәш мәдәният үзәге Казанның Ешев урамында урнашкан. 70-нче елларны бу урында төзүчеләр мәдәният сарае төзелә. Салих Сәйдәшевнең 100 еллыгы уңаеннан мәдәният сараена бөек композиторов исеме бирелә. Әйтергә кирәк, әлеге үзәк элек-электән популяр булган, бүген дә актуальлеген югалтмый. Без инде 2000 елдан бирле Сәйдәш мәдәният үзәге исемен алып барабыз. Бүгенге көндә безнең монда бик каты күп шулай ук түгәрәкләр, студиялар. Шулай ук Сәйдәш мәдәният үзәге гөрләп, матур итеп үз эшен алып бара. Монысына шикләр юк, чөнки без мәдәният үзәгенә килеп кергәндә ул чын мәгънәсендә гөрләп тора иде. Артур әфәнде белдерүенчә, биредәге түгәрәкләрнең саны 60-ка кадәр җитә, һәм иң мөһиме, алар бушлай. Безнең монда профессиональ коллективлар бар. Аның берсе джаз оркестр «Фантазия», икенчесе инде современное искусство камерный балет «Пантера». Менә һәрбер менә шул коллективлар, алар бүгенге көндә зур-зур шәһәрдәге булган бәйрәмләрдә үзләренең чыгышларын ясыйлар. Аңа да карамастан мин әйтер идем, менә шушы яшь балаларыбыз безнең, алар инде әле үсеп кенә бара торган йолдызлар дип әйтәсе килә. Һәрберсендә безнең өчен ул бик тә сөенеч. Аларны шулай ук чакыралар төрле бәйрәмләргә, мероприятияларга. Мәдәният үзәгендәге түгәрәкләрнең юнәлешләре бихисап күп. Вокал, бию кебек иҗат белән бәйлеләреннән тыш, робототехника, рәсем сәнгате кебек дәресләр дә бар. Төрле яшь категорияләре өчен дә түгәрәкләр, студияләр каралган. Өлкән буын абый-апалар өчен уңга якын юнәлеш бар. Шулай безнең менә бүгенге көндә бик профессиональ яктан оснащенный оборудование белән концертный залыбыз бар. 500 урынлык. Анда да бик каты күп матур мәҗлесләр, мероприятиялар, концертлар, конкурслар, фестивальләр узып бара. Гомумән, тамаша залыннан тыш Сәйдәш мәдәният үзәгендә тагын 2 зал бар. Остаханәләр уздыру өчен күп функцияле һәм бию дәресләре өчен спорт бал залы. Балаларын, оныкларын дәресләргә алып килгән әти-әни, әби-бабайлар китапханәдә китап укып, кахва эчеп вакытын уздыра ала. Кирәк түгел, җырлый беләме ул, бии беләме ул. Монда килергә тиеш төрле менә бар хыяланын, биргә, бию түгәрәгенә йөрергә. Киләләр дә рәхәтләнеп, алар йөри башлыйлар монда. Аннары инде алга таба җыр түгәрәгеме ул, бию түгәрәгеме ул. Анда без күреп алабыз аларны. Аларны профессиональ сәхнәгә алып барыргамы, әниләре белән аралашып, тагы да якынрак сөйләшеп, алар үзләре ничек телиләр икән, бала үзе ничек тели. Менә ул якны карарга тырышабыз. Ансыз булмый. Үзебезнең менә Сәйдәш мәдәният үзәге безнең яктан инде ишекләребез һәр вакыт ачык һәрбер кешегә, һәрбер балага. Шулай булырга тиеш дип тә саныйм.
Күрүбезчә, мәдәният үзәкләрендә балалар сәнгатын үстерүгә аеруча да зур игътибар бирелә. Аларда бию, җыр, театр, рәсем сәнгате түгәрәкләре, төрле спорт клублары эшләп килә. Бу аеруча да мөһим, чөнки безнең киләчәгебез, мәдәниятебез, телебез язмышы балалар кулында. Балаларга әдәби, мәдәни, әхлакый тәрбия бирү милләтнең якты киләчәгенә бер адым ул. Авыл клублары да халыкның мәдәни тормышында аеруча да зур урын били. Республикага билгеле булган күп кенә артистлар, мәдәният хезмәткәрләре беренче тәҗрибәләрен авыл клубларында алган. Татар халкында үзешчән сәнгать аеруча да киң таралган. Мәдәният йортларында үтүче күп санлы кичәләр, үзешчәннәр тырышлыгы белән узучы концерт, спектакльләрдә шул хакта сөйли. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк, 2012 елда гамәлгә кергән авыл клубларын төзекләндерү программасы буенча Татарстанда шактый мәдәният йортлары ачылды, төзекләндерелде. Бүгенге көндә бер-берсенә охшаган, үз эченә китапханә, тренажер, бию залларын сыйдырган мәдәният үзәкләре һәр авылда диярлек бар. Әле 21 гасыр башында гына да гөрләп эшләп торган агач клублар инде онытылып бара. Татарстаныбызда үзешчән сәнгатьне үстерүгә дә дәүләт җитәкчелеге тарафыннан шактый игътибар бирелә. Төрле бәйгеләр, чаралар үткәрелә. Шуларның берсе Идел йорт бәйгесен генә алыйк. Әлеге бәйге халык театрларын барлау һәм үстерү максатыннан үткәрелә. Үзешчәннәргә яңа мөмкинлекләр ача. Җиңүче коллективлар үз спектакльләрен Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр сәхнәсендә тәкъдим итү бәхетенә ия була. Мондый бәйгеләр әлбәттә бик мөһим. Алар мәдәниятне үстерү белән бергә телне саклауга да йогынты ясый. Чөнки әлеге чаралар нигездә татар телендә уза. Спектакльләр, кичәләр аша милли әдәбият пропагандалана. 2021 ел Татарстаныбызда туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы буларак игълан ителгән иде. Бу уңайдан да мәдәният үзәкләребез шактый эш башкара. Әлбәттә, бу эшне алып барабыз. Бу көндә менә грантлар бик язып барабыз грантларны. Менә безнең кадерле мирас дигән грантыбыз бар. Монда инде безнең балаларыбыз белән өйрәнәбез туган телебезне, шулай җырлар аша, шулай композиторлар аша аларга якынрак таныштырабыз үзебезнең классик әсәрләрен, шулай композиторларны, шулай репертуарларны сайлыйбыз. Менә шулай иттереп, ничектер аларның теге менә күңелләренә кечкенә балачактан кирип калсын дип. Милли мәдәни мирасны саклау мәдәният үзәкләренең төп бурычы. Татарның гореф-гадәтләре сагында булулары яшь буынны да тиешенчә тәрбияләргә ярдәм итәр. Шәһәребездә, безнең микрорайонда Чулпан мәдәният үзәге, концерт залы яңгырап тора дигән исем чыксын дип бик телибез. Без дәвр хезмәтләрендә уңышлар теләп калабыз. Иҗат чишмәләре һич саякмасын. Мәдәниятне, телне һәм гореф-гадәтләрне саклап калу халыкларның рухи ихтыяҗларын канәгатьләндерү өчен тиешле инфраструктура булу мөһим. Татарстанда төрле учрежденияләрнең киң челтәре үсеш ала. Бу халыклар дуслыгы йортлары, мәктәпләр, музей, театрлар, клублар һәм башкалар. Киләчәктә аларны тагын да үстерү безнең бурыч дип белдергән иде Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов. Республикабызда мәдәниятебезне үстерү буенча чыннан да зур эшләр эшләнә. Мәдәният йортлары гына түгел, театр биналары яңартыла, яңа китапханәләр ачыла. Бу әлбәттә бик сөенечле күренеш. Бүген дөнья киңлегендә алга бару өчен заманнан артка калмау, һәр өлкәдә мөмкинлекләр тудыру мөһим. Мәдәният безнең рухи азыгыбыз. Аны ныграк үстергән сайын безнең күңелебез бай, акылыбыз, интеллектыбыз үсә. Бер-беребезгә карата мөхәлләмәбез яхшыра бара. Чөнки сәнгатьнең юлы матурлык, изгелек. Матурлык тудырырга омтылган кешеләрнең күңелендә явызлык була алмый. Киләчәктә дә сәнгатебез гел алга барсын. Мәдәният үзәкләрендә милли чаралар, концерт кичәләр күбрәк булсын. Яшь буында мәдәният аша телебезгә карата тагын да ихтирам, кызыксыну тәрбияләнсен иде дигән теләктә калабыз.
Шушының белән тапшуыбыз ахырына якынлашты. Без бүген Татарстандагы мәдәният үзәкләре, мәдәният йортларының эшчәнлекләре, аларның татар сәнгатен, телебезне үстерүгә, яшь буынны тәрбияләүгә керткән өлешләре хакында сөйләштек. Бүгенге тапшу күңелләрегезгә хуш килгәндер дип ышанып калабыз. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшуын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Йөрәк вәшит мыйялым. Муза, иркан. Чуваш челги бурчухне тенже путмейнде. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.